Selam dostlar. Kızıklı laboratoriyanın sayfasında biz bugün yeniden 56. mektepke konakka keldik. Bunda birinde biz belirliklerimiz tecrübe uyuşturup gösterişek. Neydi bulurlar alar uzaklamayı bitkizden biz arasında güreşekmiz. Сәз кадерле қонақлар, қараушылар, бүгін мен сіздің үшін бір мінді яндырам. Баштан мен ақшаны суға салдым, аннан спиртқа батырдым. Һәм жылылық яңадан шыққан. Бұл ақшаны яндырыр үшін кетмеді, суны парларға үшін кетті. Шуның үшін қайсен қалды һәм құрып қалды. Biz нәрсә эшлибез? Тәңкә куябыз, су сугабыз. Су сугач, шәмне куябыз. Шәмне куйгач, аны кабызырга кирәк. Bir minut көтәбез. Аннары стакан белән шәмне каплыйбыз. Шәм сүнгәч, су стакан эченә омтыла. Һәм тәңкә ачыла. Anlatma, hava şam süngəç hava suuna həm su stakan içine ынтыла. Атмосфераны һәм аның әһәмиятен күзаллау авыр. Бу тәҗрибә физиканың дөньясын күрсәтә. Бу тәҗрибә өчен безгә кирәк савыт, су һәм кәгазь. Экспериментны башлыйбыз. Беренчедә без савытка су салабыз. Һәм кәгазь белән каплыйбыз. Икенчедә без савытны тотып торып әйләндерәбез. Бу тәҗрибә күрсәтә, атмосфера кәгазьне тотып тора, шуңа күрә кәгазь төшеп китми. Игътибар өчен рәхмәт. Менә шулай дуслар, без бүген сезнең белән 3 кызыклы тәҗрибә карап үттек. Һәм шушы тәҗрибәне оештыруда катнашкан өчен әлеге егетләрнең, укучыларның укытучысына, Гүзәл Рәис кызына бик зур рәхмәтебезне әйтәсебез килә. Ә безнең алга таба мондый тәҗрибәләребез тагын булачак, шуңа күрә безнең белән бергә калыгыз.